Әгәр җаным моңга тулган икән, ничек инде түссен ул йөрәк, күңелләрне бушатыр өчен. Илһам кирәк, дуслар, илһам кирәк. Җаным тулы хисләр булганда, авыр түгел хисне бүлешү. Минем өчен бик ләззәт инде, бәхет теләп хәлне белешү. Торылып китә бөтен дөньяга, минем җылы булган карашым. Әле дә менә якын дусларым, шатлык өләшергә барышым. Күңелләрем була, сөенәм мин, әгәр кабул итеп алсагыз, минем моңнарымны йөрәккә миннән бүләк итеп салсагыз. Автор Гөлнур Шакирова.